Түрмеге может әби утыртмасыбыз да инде. Ну штраф салабыз. Бу Татарстанда дөреслек юк. Бузылдык без. Без бузылдык. Шушы остатка менә шул 35 метрымны да алалар ди. Писошин да әйтте. Ваш вопрос решен. Менә алар значит жалганлыйлар нине? Миннихановны жалганлыйлар. Апай, менә әйтегез әле, менә шушы бакчагызны, шушы йортыгызны калдырып китү уе башыгызга килгәндә сездә нинди хисләр тула? Ничек инде күңел тулган инде җыласларым килә, гомер иткән бит мин монда. Балаларны үстергән, оныкларымны үстердем. Яшь гомерем үтте инде менә шушында. Мин даже гамендән дә килмәгән, что мин монда калдырып китәм. Совсем күп чыгаралар дип, аны сүз даже башка да килмәгән. Һәм нишләтәсен инде. Менә шундый көн җитте. Менә кичә суд булды. Пожалуйста, бер айдан чыгып китәргә. Даже самый главный мин әле пропискам булмый. Пропискадан төшерәләр бит әле. Прописка, регистрационный учет, прописка бит ул. Менә, пожалуйста, кая хош, белмим нәрсә булыр. Менә минем әле чәй эчәргә әнә мәтрушкам бар. Күрдегезме, алып китәсезме мәтрушка? Биреп җибәрәм кызлар. Менә карагыз әле. Кайшы белән кисәм, бүтән әйберем бар. Мәк дигән әйберем дә бар, кара карлыган җафрак та бар, чәй эчәргә бүтән әйбер бар. Зәйтүнә ханым, менә бу көннәрдә чираттагы мәхкәмә булып узды дип беләбез. Мәхкәмә ничекрак узды, нинди карар чыгарылды, шул хакта сөйләп китсәгез иде. Менә 11 июньдә июльдә сәгать 9-да минем суд булды. Энгельсе 6 судка җыелды бик күп кеше. Выселение 57-56 статья идән чыгып китәргә, дикмәк минем аварийный квартирам дип. Баргач, менә исполкомнан да кеше килде, прокуратурада да булдылар. 3 сәгать тырыштык, аварийный түгел, бөтен документлар представлять иткән идек, булып чыкмады. Бөтен әйберне Дианкина дигән ханым судья 5 полностью безнең судьяга помощник минем адвокатка әйтеп бирде, бер нинди нин юк. Ну, чыга алмыйсыз аварийкадан дип. Йортыгыз аварийный и все. Мингазов дигән кеше исполняющий обязанности безнең глава Тыгиннан полностью не поддерживает итә безнең судьяны. Судья аны без инде тапкырладык, алдык, әйттек, документлар бик күп күрсәттек. Менә бездә нихәтле кеше булган, Минниханов килгәнендә әйттек, монда историклар килгәнендә әйттек, что жырт 22% значит износы юк, торырга мөмкин. Мин бөтен отопленияларым, бөтен утларым, газларым, бөтен әйберләрем бар, жуынырга җылы суым бар, зур бакча. Менә все равно сезгә торырга рәвеш юк. Мынынчы миңа килеп, Мингазов предлагать иткән дом ветеранга чыгыгыз, апа, 16 квадрат метр беренче этаж дип. Мин бик каты хурландым. Үземнең почти 40 жыл стажым, тимерчедә эшләдем, металлист заводында, судостроительный заводта пенсияга чыктым 96 елны. Иптәшем эшләде, почти 50 жыл стажы бар, ровно 40 жыл металлистта шофер булып эшләде. Бик каты кимнәндем, җыландым и сразу әйттем, бар мин балам дидем. Ну, шуннан соң инде менә судта кичә чыгардылар. Значит, судның документлары 5 көннән була. Бер айдан мине совсем урамга чыгарып җибәрү, миңа пропискадан төшерәләр. Значит, минем даже пропискам булмый. Дикмәк дип әйтергә мөмкин, что мин бомж, утырырга урыным юк. Менә бик каты кайгырып кайттым, монда килгәннәр кичә. Журналистлар башымда әйләнде. Менә 29 майдан бирле безне һәр көнне жандыралар. Мин бит торам исторический квартал Полукаменныйда. Безнең монда Минниханов та булды, Мәскәүдән, Иркутскидан урбанистлар килеп, и 17 елны
октябрь айында бирле шықты бирік деген документ, что мында ясыйлар реставрация, мында мүмкін була бүтін менә Свияжскида шикелле шундай достопримечательныйлар, ул даже безнең Татарстанныкы гына түгел, даже российский буенча бик күп акча биргәннәр. Энгельс урамына 130 миллион акча чыкты. Хәзер әйткәннәр 80 миллион дип. Акчада күренми, бакчада күренми. Менә хәзер бу көннәрне без калдык 4 семья. Шул 4 семьяга бер нинди квадрат метр әйбер таба алмыйлар. Бүген иртәгә приставларны көтәбез. Мөмкин менә безне совсем урамга чыгарырга. Алар бит безне күзгәлеп кенә чыгармыйлар документ буенча. Раз аларның кулларында документ булгач, алар безне инде точно чыгаралар. Менә 2 көн тому назад декабристов 9-нчы домда мусулман хатын 71 яшьлек шулай әйберләрен чыгара башлагач, инсульт алып, менә хәзер реанимациядә жата. Менә кызының баласы 4 яшь, менә алар да шундый квартирасыз калдылар. Зәйтүнә ханым, менә ветераннар йортыннан урын, фатир бирәбез дип әйтеп уздыгыз. Ни сәбәпле анда күчәргә теләмисез? Мин, во-первых, анда бер кайчан үземнеке булмый, ул государственный дип әйтим. Вот хөкүмәт йорты. Мин инде чисти картлар йортына күчкән шикелле булам. Ул бит картлар йортында кеше торгач та анда медицина да бар, анда социальный обслуживающий кешеләр дә бар, парикмахер да бар. Анда бәйрәм вакытларында концерт куялар, кием салым бирәләр. Ә монда чисти инде кимселәтеп, чисти унижениега калу дип шутладым мин. Мин почему шул хәтле жыл стаж имеет итеп, шундый матур квартирада торып, хәзер шундый фәкыйр, начар, пычрак квартирага чыгарга тиеш. Анда бер нинди чисталык юк. Тараканнар да җыри, кандала да җыри. Анда картлар кайсысы сия, кайсысы эчә торган кешеләр дә бар, хулиган ясый кешеләр дә бар. Тигез менә бармак та тигез түгел. Тигез кеше дә юк. Тәртипсез кешеләр бөтен җирдә бар. Курктым, бармыйм, хурландым. Әйтәм менә, хурландым. Чисти хурландым. Зәйтүнә ханым, менә фатирыгыз өчен, хукукларыгыз өчен көрәш бит инде ялгышмасам 4-нче ел дәвам итә. Менә дөрестән дә әйтик, артка борылып карасак, күңелегез белән ышана идегезме? Менә бу көн килер дә йортымнан чыгарырлар дип. Мин бер кайчан ышанмадым, что мин бу йорттан чыгам. Во-первых, минем 16-нчы елны июнь айында Рустам Нургалевич булды, Миниханов. Ул даже безнең глава тыгынга әйтте, бу квартир пычрак та түгел, аварийный да түгел. Мин инде шандым, действительно, мондай ремонт ясыйлар да, без калабыз дип. Даже без үзебез әйттек, нәрсә әйтегез, без сатып алабыз, үзебез дә ясыйбыз, булышабыз дип. Даже үзебез рад булдык, может, түбәгә калай сатып алырбыз дип. Даже сүз дә булмады. Мин инде шундый шатландым, андый зур кеше килгәнгә, шәйләр иштек, сөйләштек. Ул действительно менә кеше әйтәйне, зур кеше дип. Менә шат безнең шикелле простой кеше инде менә. Шат инде. Чисти инде менә бүтән кешегә әйттем инде. Действительно менә була. Шундый ышандык. Аннан соң менә судта суд, экспертизалар куйдылар. Действительно экспертиза буенча минем йортым начар түгел, 22% кына износы. Ну менә кичә инде судта Дианкина судья миңа әйтә, чыгасың апа. Всё, булды хәл. Республиканский Верховный судта Тютчев дигән 21 февральда суд булды. Алар даже күзгә карамыйча диланы менә булай итеп укымыйча, минем Ярулаева дигән судья, Алла рәхмәте жаусын, менә һәр бер дәфтәр булай итеп карый, һәр бер гарифне укый. Аның шикелле кырпатливый эшләгән кешене күргәнем юк мин. Менә ул действительно судья, белә торган судья. Ә буларның кулында даже кыягазны куркалар алырга. Бит алу гына түгел, укырга белергә кирәк. Мен даже аларга әйттем, медициналар битергәч институтны
клятва Гиппократа бирәләр. Ник шулай судьяларга әйтмиләр икән клятва бирергә, что без действительно дөрес закон буенча судить итәбез дип. Законны чисто инде бүгеп бетерделәр. Инде аны кашырып бетерделәр. Без инде закон кешесе түгел, без бит белмибез, без бит укымаган. Мин юрист түгел. Менә мин юрист түгел. Но инде менә бер гарифне икенчегә ничек куярга можно? Менә алфавитта бит адан яга хәтле китә. Обратно бит бармый бит ул. Кирәкми инде жалганнарга. Без бит инде кара рабочий кеше булгач та, без инде жалган белән нормальный сөйләшү кешене все равно беләбез. Без бит инде гомер иткән кеше. Менә хәзер картайган гомерендә 68 яшь миңа. Мин кемгә должен барып торырга? И ник мин должен кешегә барып торырга? Мин бит хөкүмәттән әйбер дә урламаган, кешене дә үтермәгән, рәтләп эшләгән, стажымны тутырган, квартираны мин эшләп алдым, пенсияны мин эшләп алдым. Ник мин тиеш хәзер каядыр чап китәргә? Мин ник должен мин хөкүмәт йортына керергә? Кирәкмәйди менә ул 94-нче елны мин приватизация ясадым. Ник безне жалганладылар? Мин ул приватизациягә кермәгәндә булыр идем. Кайбер кеше бит бишәр квартир иметь иттереп саттылар. Минем сатырга әйберем юк. Менә минем бер генә квартира, мин аны алмаганда, сатмаганда, гомер буе менә мин монда полукаменныйда 50 ел торам. 50 жыл мен кыз бакытымнан кияүгә чыккан, мин монда бала, минем иптәшем монда туды. Без 15-нче йортта элек турдык. Иптәшем монда туган, малаем, оныгым, монда ничә поколение балалар үсте. Мин әйтмәгән, Уфалда миңа 3 бүлмә кирәк, миңа 5 бүлмә кирәк, миңа коттеджи кирәк. Минем велосипедым да юк. Миңа берәйбер кирәкми. Миңа тынычлык кына кирәк. Менә ипием бар, ашарга ризыгым бар, ятырга минем караватым бар. Мин бер качан зур метражга дип җыгылмаган. 35 квадрат метр менә минем. Кеше бит 100 иметь итә, миңа кирәкми ул. Аллаһ хакшын, кемнең күп семьясы, кемнең әйтәләр бит достижениесе булса, алсыннар, миңа берәйбер кирәкми. Шушы остатка менә шул 35 метрымны да алалар бит. Менә копеечный бит инде бу. Зәйтүнә апа, менә белгәнебезчә 1 май көнне позициягызны белдереп, митингта чыгыш ясадыгыз бит инде. Менә әйтеп узыгыз әле, шул чыгыштан соң тормышыгыз ничек үзгәрде? Инде полиция бүлекчәсенә дә чакырулар булды дип ишеттек. Менә 1 майда Казанда, Вахитовский районда булды митинг. Ул митингны коммунистлар җыйды. Ул анда бик күп ниләр, сораулар бар иде. ЖКХ турында кем күпме түли, безобразиялар, яшьләрнең нәрсәсе, и менә шунда аварийный жилья да булды. Аварийный жилья буенча менә безнең Зеленодольскида 314 йорт аварийный булгач, бөтен Татарстанның самый беренче город Зеленодольск, что безнең самый начар пычрак аварийный жилья күп дип 11-нче елдан бирле документ чыккач, менә мин выступать иттем. Алар әйтәләр, мин Путин турында рәтле сүз әйтмәдем, мин аны унижать итмәдем, мин просто әйттем, руководитель карамый дип. Безне проверять итмей, тикшермей. Почему алар жалган белән заниматься итәләр? Мин аны әнә 20 июньдә телевизордан прямой линияны карадым. Ул үзе дә әйтте. Жарамый сүгәргә флаг белән герб Россияны. А кешене критиковать итәргә можно. Мин аны критиковать та итмәдем. Мин аны критиковать итәргә правам да юк. Но только действительно у безгә Татарстанга бик часто килә. Ну, алар карыйлар, конечно, заводларны, предприятиялар. Менә недавно вертолетный завод табылды. Эшли башлады вертолетный завод. Эшләсен, пусть кешенең акчасы булсын. Но ведь аварийный жильяны ведь самый беренче, самый такой обсуждать итә торган бит ул сәбәп. Почему? Менә шуннан соң бер сүз булмады, бер нәрсә әйтмәделәр. Менә ул бәйләнү Вахитовский район милицияны обсуждать та әйтмәгән булыр иде. Ул безнең прокуратурага кирәк булды. Аларның хезмәте юк, мында Трифонов дигән фамилиясын күрдем. Безнең баш Татарстан, безнең Зеленодольскийның башына мин не нравится. Шунар күрә бәйләнделәр. Миңа димәгәе Мине хит атып үтерсеннәр, минем үземнең башым үземдә, мин бер кемгә тимәгән,
кешегә начарлык ясамаган, ясасым да килми, миңа кирәкми ул. Но инде раз менә шундый без авыр хәлдә попадать иткәч, кирәге әз генә ярдәм ясарга. 11 сум белән безне чыгардылар. 11 мең белән безне чыгардылар. Андый бәя бер каяда юк. Менә минем хәзер 389 мең акчага мин общежитие дигән место койкада сатып ала алмыйм. Гаражда сатып алмыйм. Ул акчага кеше әнә отапливаемый түгел, бакчада сатып алмый. Ә менә мондый жилойга шундый копеечный акча биреп, мине урамга чыгаралар. Ул акча каян табылган? Ул 11 мең акча. Каян табылган? Алар Казанда без митингка элек тә бардык. 16-нчы елны да, 17-нчы елны да мин гел карыйдым. Казан кешеләре күренми. Ай-хай мин әйтәм. Самый главный коммунист монда кызыл шарфлар аскан жанына барып сорадым. Исәнмесез, мин әйтәм, әйтегезче, ник монда Казан кешеләре җыелмаган? Ә без удовлетвориться иттек. Ничек булды, әйтәм, ни сәбәп? Безгә 38 меңнән шутладылар. Без столица. Менә безнең 40 километр. Мин шутламаган, конечно, әйтәләр. Зилмдол белән Казанның 40 километр расстояниесе. Бездә бит заводларда эшләп чыккан кеше. Оларга 38, безгә 11 генә. Хотя бы жарты бәясен билет итәргә кирәге. Безне менә минем бик күп кеше бит Казанга эшкә йөри. Казанда эштә бар. Казанда зарплата да бар. Онда даже менә әше хурлык булсын, даже бездә даже сөт бәясе дә кыйбатрак бит, ипи бәясе дә кыйбатрак, чем Казанга. Бик күп кеше бит Казаннан продукты даже алып кайта. Ник мин анда должен йөрергә? Аның жолы да бит бар. Почему аларга бар, безгә юк? Менә хәзер әйтәләр, Чистопыльга 19 мең ясадылар дип. Дөрес микәнен белмим, конечно, әйтә алмыйм. Но шулай кулактан ишеттем. Аларга 19 мең, безгә гел 11 генә. Ник алар шутламадылар? Почему? Элек менә алай түгел, 19дан алып 27гә саталар. Аның разница 8 генә меңе. Ә хәзер бит разница почти 30 мең. Бик күп бит ул. Ул жарар зарплата үсеп сайды ул. Үсми бит зарплата. Пенсионерларга акча әз генә бирсә дә, коммунальный тизрәк үтеп китә. Шау бәясе тизрәк үтеп китә. Бензины тизрәк күтәренеп китә. Аны бит һәр жарар инде, мин карт кеше. Кешенең бит бала чагасы да бар. Мин обсуждать итәргә правам да юк Путинны. Но менә миңа шалтыраттылар, өемә килделәр, кичә кич белән килеп протокол составлять иттеләр. Төрмәгә может әби утыртмасыбыз да инде. Ну штраф салабыз. Штраф обязательно салабыз дип китте. Мусулман кеше килде. Менә фамилиясын оныттым, протоколга язып китте. Миңа подпислар куйдырдырга куштылар. Ни сәбәпле килгән? Менә ни сәбәпле? Менә мин Путинны как будто обсуждать иткән. Менә ул Путин да шуны давам ит, менә мин не должен шулай сөйләргә, әйтергә кирәкме иде. Ул инде менә ничек дип әйтәм, урыслар әйтәләр бит, крик души. Сөйли башлагач инде ул чыгып та китә. Мин аны сүкмәдем. Просто аның может вакыты да җитмидер безне карарга. Ул действительно бөтен җир шарында йөри торган кеше. Вакыты да җитмиде. Мин лично кимнәнәм. Почему-то бу шәһәрдә бар, бу шәһәрдә юк. Менә даже 12 километр Волжск, Мариэл. Олар бит тоже Россия кешесе, мин дә Россия кешесе. Оларга бесплатно бирәләр, совсем акчасыз. Миңа шундый копеечный белән бик бәя. Хәзер безгә коммерческий әйтәләр, 1 квадрат метр вообще 57 мең дип. 57 мең. Ул акчаны даже мин яза да белмим. Аны гомердә ала алмыйсың. Менә әйтегез әле, сезнеңчә, әйдәгез артка борылып карап, нәтиҗә ясап алсак, сезнеңчә бүгенге көндә гап-гади кеше үз хукукларын яклаганда гадиллеккә ирешә аламы сезнеңчә? Белмим, ышанмыйм, малай. Бер нәрсәгә ышанмыйм. Бер нәрсәгә ышанмыйм. Потому что алар менә судьялар да, кешеләр дә беләләр, что дөрес түгел. А все равно үзенчә уже менә судьяларны үзе даже совещательный комнатага да рәтләп кирмей, а уже готовый определение белән чыгалар. Мин шулар гына гаҗәпләнеп карыйм. Бит ул менә суд булгач, әз генә монда комнатага керәдә сөйләшәләр, обсуждать итәләр. Алар менә киргә вакыты юк. Чыгалар, уже кыягаз полный әллә ничә дәфтәр язылган.
Менә мин шунаргына шаккатам. Значит, ул заранее ясалган документ. Менә әйткәннәр, бу действительно җир. Бу җир инде действительно исторический. Монда инде кеше точно не должен торырга. Мин менә монда не должен торырга. Раз ул историягә кергән, булсын, мин аны рад. Безнең городта действительно шундый чыгып йөри торган рәтле әйбер юк. Менә бер озеро 3нче школ янында да инде менә парк дигән әйберсе бар. 2 санаторий, урман. Но менә шундый действительно менә исторический әйбер действительно бер генә. Менә бу полукаменный самый беренче домнар ул 1906 елны минем йорт ясалган. Ә беренче домнар 1898 елны ясый башлаганнар. Булар бит кран да булмаган, башкыш белән, кул белән, машина да булмаган, 5 кул белән ташыганнар. Монда бит действительно менә ул кешеләргә рәхмәт, мин гомерлеккә инде әйтеп, менә истәлек должен булырга. Ну, мин инде шул истәлек бу әйбер була дип, неужели мин урамга чыгып дияргә тиеш инде? Алсыннар, булсын, монда да развлекательный әйбер булсын, килсеннәр, хит читилдән килсеннәр, хит икенче шәһәрләрдән килсеннәр. Но миңа хит шул менә 35 метр квадратымны бирсеннәр. Мин кешедән бер нәрсә аласым килми, сорасым да килми. Минекен генә алмасыннар. Кешедән мин бер әйбер сорамыйм. Менә минем шул 35 метрымны алмасыннар гына. Мин бит аны эшләп алган, урлап алмаган. Монда бик күп ремонтлар салган, акча тратить иткән. Монда минем балаларым үсте, ыныкларым үсте. Хәзер картайгач әбине куып чыгарырга. Кешегә әйтсән, менә мин хәзер базарга чыксам, кибеткә чыксам, миңа бөтен кеше гаҗәпсенеп карый. Ят, менә хурланам, мин лично хурланам. Мине белмәгән кеше юк. Монда мин монда туган, мин монда үскән, укыган, эшләгән, пенсияга чыккан. Инде минем үләргә вакытым җитте. Мин дә инде үземнең менә шул угылымда ятасым килә. Мин бер кемнән әйбер аласым килми, сорасым да килми. Менә булсын, менә минем бер угылым, миңа бер әйбер кирәкми. Булар, значит, мине кортлар теге государственный жұртқа чыгарып, гомерлек үләргә калдырырга думает иткәннәр. Всё, чыгып китәргә рәвеше булмас, жатыр дип, потому что анда түшәмнән су үтми, жылыны жылтырсын, чистартырсын, жуарсын дип. Зәйтүн апа, менә моны Мингазов әйтте дип әйтәсез, име? Да. Шул әйткән сүзләреннән соң, әйтик, Александр Тыгинга мөрәҗәгать иткән Юк, мин кичәгенә кайттым әле. Бармыйм, мин лично хурланам. Бармыйм, даже сорамыйм. Бик хурланам. Ул 75-нче елны туган, ул даже минем балаларымнан возраст кимрәк. Ул белә торган кеше, ул мине белә, минем номерымны да белә. Ул просто издеваться итеп жаталар миннән, көлеп. Мин кеше көлкісіне қалғанмын, мен лично бармын, больше хурланам. Элек мен приемға бара идем, язылып, чират тұрып, кеше шекелі приемға, біз даже күрші Александрова Оля белән былтыр кірдік приемға. Даже быйыл булдық приемда. Жүрме, була, сұрама, сенің вопрос решен. Даже Фролов айтты, менің вопрос решен. Фролов кім? Министерство строительства архитектуры, анасын Песошин премьер-министр. Песошин да айтты, ваш вопрос решен. Менә, алар, значит, жалғанлылар, Миннихановны жалғанлылар. Инде onun жанына мен неужели приемға язылып жүрем? Оның приемы білмейм була, білмейм жоқ. Ол бит бір орында отыра тұрған кіші түгел, ол бір күнде әлі неше жерде була. Неге ол мені Зәйтүн апаны күтіп жатсын өзінің кабинетында? Бұл бит инде вообще сөз айтпай тұрған кіші. Олар бит менә действительно Министерство строительства менә әлі ол отпускыда иде ол, Фролов, Алексей Михайлович отпускыда иде. Оның неен языла тұрған Марат деген кішісі. Мен айтам, язып қойғыз әлі мене ширатқа, приемға кірәсім келе. Имріш айтты жарар, отпускадан соң сапшайт етәрбіз. Она соң шалтыраттым, ол мен айтты, айшы будет выбирать, сізні шақырға мы, шақырмасқа мы. Она соң шалтыраттым, ну вас ведь вопрос решен уже дейді. Мені даже приемға язмадылар, кіртмейлер. Июнь айынан берлі кіртмейлер, все, енді июль жарты июль болды.
Шақырмыйлар. Сезнең мәсьәлә инде хәл ителгән дип. Все, менә мин даже 7 майда СПЧ-га Ленинград, Санкт-Петербургка барганым. Анда да решенный вопрос будет. Мы будем решать, комиссия создавать. Менә ул безгә килде 21 майда Евдокимова дигән Наталья Николаевна. Менә ул килде и үзе әйтте, это политика. Мы ничего не сможем сделать. Вот, у вас уже тут машина запущена. Мы не остановим. Килделәр 21 мартта, килгән ел 28 мартта әйтте, комиссия создавать итәбез, булышабыз, закон буенча нарушение, андый не должен булырга. Менә бер кайдан бер нинди помощь булмады, решать итә алмадык. Менә мин хәзер инде кеше әйткән буенча расчетный счет ачтылар. Менә фотографировать иттеләр. Әйттем инде ул чыгамы, ул чыкмыймы? Минем телефонымда бер тәңкәлек кенә мин SMS та яза алмыйм, укый да алмыйм, аны башымда җитмей. Менә кем кеше помощь ясаса, может бер нинди булса да бер бүлмәле иске хрущевка алсам, Худай бирсә инде, Худай бирсә. Менә шун надеяться итәм, Худай булса. Инде әйтмим кешегә күпме салыгыз дип. Может бер тәңкә бирерләр, а может бер сум да бирмәсләр, а может әле кешенең миннән дә хуже положениесе бар. Бу земной шарда кем генә тормый, ауру кешеләр дә бар, каста кешеләр дә бар, ничек кешедән әйбер сорыйсың. Тиш куярга да акчам юк. Тишем чыгып төште. Всё. Бу Татарстанда дөрестлек юк. Бузылдык без. Без бузылдык. Именно шушы кеше дип әйтә алмыйм, Татарстанда дөрестлек юк. Менә Мари, алар инде кешегә дә шутламадылар. Кеше булдылар бит, бесплат бирәләр. Бу 20 квадрат бирсеннәр, но бирәләр. Бирәләр бит, бирәләр. Бик күп кеше, менә сорашам мин, баракны сүтәләр дә, квартир бирәләр. Хит бер бүлмә бирсәләр дә, алар да шөкер. Урамда чыгармыйлар. Хаминда Зәйтүнә апа, менә әйтеп китегез әле, алга таба көрәшне дәвам итәчәксезме, алга таба нәрсә эшләргә җыенасыз? Көрәшәм, инде көрәшәм. Менә хәзер минем 20 июньдә бирелгән кассация. Минем Сычев адвокатым бар. Ул язды, әле ул решаться итмәгән вопрос. Аннан соң инде менә язабыз дальше. Була документ китә. Әле мин Россияга бирмәгән, әле мин ЕСПЧ-га бирмәгән. Күпме була, күпме тырышабыз. Мин үземчә думай итәм, дөрестлек должен булырга. Бик күп кеше аптырап китә. Аптырап китә кеше. Не может быть диләр. Наверное, ул жалган, или син не поняла, бабушка диләр. Бик күп кешеләр. Бөтен кеше менә кемгә әйтмәк кеше әйтә, такого быть не может. Менә әйтәм, бездә может. Бездә бөтен әйбер может.